Тапшыруның бүгенге котлау сәламен без Татар Кынады авылында туып үскән. Бүгенге көндә Леонидовкада гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Рязапова Мәхмүдә Әнвәр кызына юллыйбыз. Бүген ул үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Матур гомер тантанасы белән ихластан аны гаилә дуслары Амир һәм Мястура Шабакаевлар котлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Кадерле дустыбыз, син дә гомер китабының 60-нчы битен ачтың. Сөенечкә булсын, дустым. Тик яшьлек кенә саубуллаша безнең белән, ә күңелләрдә һаман яз әле. Шәчләребезгә энҗе сарылган мизгелләрдә дә дуслыгыбыз югалмый бит. Киләчәктә дә чәчәк кебек балаларың, Руслан һәм Әлфиянең, тормыш иптәшең Шәүкәтнең, өч сөекле оныгыңның кадер-назын, яратуларын тоеп яшәргә язсын сиңа, дустыбыз. Олы юбилеең белән котлап, сиңа иң мөһиме нык сәламәтлек, күңел тынычлыгы, бәхет, шатлыклар телибез. Дуслар буларак без сездән бик уңдык. Кайчан килмиек сезнең йөзегез елмаю тулы. Табыныгыз уңган кулларыңнан пешкән тәмле ризык белән кырылган. Авыр вакытта да, шатлыкларда да сез безгә карата бик игътибарлы булып, беренчеләр рәтендә килеп җитәсез. Барысы өчен беренчедән дус булып яшәгәнегез өчен рәхмәт сезгә. 60 яшь әле ул картлык түгел. Зирәк фикерле, туры сүзле булганың, акыл белән эш иткәнең өчен хөрмәт итәбез сине. Алдагы көннәреңдә безгә дә сиңа хөрмәт күрсәтергә, игелекле гамәлләребез белән сөендерергә насыйп булсын. Күңелең гел күтәренке булсын. Һәр көнең якыннарыңның яратуын, ихтирамын тоеп, сөенеч белән уссын. Алай да гомер үтә, былай да гомер үтә. Барлы булып яшәүләргә бу дөньяда ни җитә? Туган көнең котлы булсын. Бездән сиңа шул теләк. 18дәге шикелле типсен гел синең йөрәк. Җан рәхәте бирсен сиңа Ходай. Тән сихәте бирсен гомергә. Насыйп булсын әле бик күп еллар бергә матур яшәргә. Дөнья тыныч, еллар имин булсын, тормышыңда булсын бәрәкәт. Олы җаның, изге күңелең өчен барыбыздан сиңа зур рәхмәт. Хөрмәтле Мәхмүдә Әнвәровна, дусларыгыз сезгә бүләккә матур җырда сайлаганнар, аны бергәләп тыңларга чакырып калабыз. Кайда гына йөрүсәк тә, тормышта дуслар кирәк. Танышлар бик күп булса да, чын дуслар була сирәк. Кайгыда да, шатлыкта да, тормышта дуслар кирәк. Авыр чакта алтын киңәш, дуслардан була бүләк. Кайгыда да, шатлыкта да, тормышта дуслар кирәк. Авыр чакта алтын киңәш, дуслардан була бүләк. Яшәү көчен кыен чакта, чын дуслар гына бирә. Бар яхшы дуслар гына синең хәлеңне белә. Кайгыда да, шатлыкта да, тормышта дуслар кирәк. Авыр чакта алтын киңәш, дуслардан була бүләк. Бергә булыйк, бердән булыйк, җырлап яшик дусларым. Сезнең белән бик күңелле булыр гомер юлларым. Кайгыда да, шатлыкта да, тормышта дуслар кирәк. Авыр
чакта алтын киңеш дуслардан була бүләк. Кайгыда да, шатлыкта да, тормышта дуслар кирәк. Авыр чакта алтын киңеш дуслардан була бүләк. Авыр чакта алтын киңеш дуслардан була бүләк. Дуслардан була бүләк.